Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, Олгатаба койбір темалар турында кыскача. Татарстанда безнең ишек алды республика программасын гамәлгә ашыру дәвам итә. 39:03 йортында эшләр нинди этапта бара. Сугыш ветераннары өчен госпиталь поликлиникасында капиталь ремонт тәмамланып килә. Медицина учреждениесе нинди үзгәрешләр кичерә. Bir көндә 20дән артык кеше шул кадәр ир-ат Чаллының автозавод һәм Үзәк районнары хәрби комиссариатына хәрби хезмәткә контракт имзалау өчен мөрәҗәгать итә. Теләүчеләр бөтен Россиядән килә. Аларның сүзләренә караганда, аларга шәһәргә кадәр билет сатып алалар, торак туклану белән тәэмин итәләр. Медицина тикшерүен алар нибары bir көн эчендә уза алалар. Без булачак ватанны саклаучылар белән очраштык. Это флакончик духов от моей любимой девушки, которая передала мне их с собой, так сказать, на специальную военную операцию, чтобы я ее не забывал. И она всегда мотивировала меня этим запахом. 20 яшьлек Иван хәрби хезмәткә контракт төзергә карар кылган, шуңа күрә ул Люберецтан Мәскәү өлкәсеннән Чаллыга килә. Булачак ил сакчысы сүзләренчә, туганнары аның карарын тыныч кабул иткән. Девушка, конечно, расстроилась, но все равно отпустила, потому что понимает, что не удержишь меня. Потому что это вот решение мое помочь нашим солдатам там одержать победу. Әмма Коми республикасы Сыктывкардан килгән 21 яшьлек Сергей Гайсенцов өенә әйләнеп кайтсын өчен көмеш чылбыр һәм тәре тапшырганнар. Подарил друг мне цепочку на прощание, так сказать. Сказал: вот тебе оберег, приезжай, жду тебя. И отпустил меня. С Богом, можно сказать. Бүген хәрби хезмәткә контракт төзергә карар кылган иң яшь кеше Свердловск өлкәсеннән 18 яшьлек Анатолий. Ул безнең төшерү төркеме белән бала чактан хәрби хезмәткәр булырга теләүе турында уртаклашты. Аның бабасының әтисе Бөек Ватан сугышында катнашкан. В Челнах встретили хорошо, мне билеты, получается, оплатили, купили, все. От вокзала до вокзала заказывали такси. Здесь меня встретили. Привезли в гостиницу, заселили, все хорошо. Хочу вот направление, связанное с техникой. То есть водителем автомобиля, там Урал, КамАЗ. Или водителем БМП. Люблю технику. Башка ир-атларда безнең хәрби хезмәткәрләргә җиңү яуларга ярдәм итәргә тели. Алар 18дән 61 яшькә кадәрге ир-атлары Сыктывкар, Чечня, Анапа һәм Россиянең башка шәһәрләреннан, бистәләреннән килгән. Алар сүзләренчә, карарны алар бер сәбәп буенча кабул иткәннәр. Алар өчен патриотлар. Я решил поехать подписать контракт, потому что у меня брат служил по контракту. По его примеру, грубо говоря, по его стопам. Башта ир-егетләр Казанга киләчәк. Республика башкаласында аларны хәрби частьләргә билгелиләр. Өйрәнүләрдән соң алар махсус хәрби операция зонасына җибәреләчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Татарстанда безнең ишек алды республика программасын гамәлгә ашыру дәвам итә. Ярчаллыда искәрмә түгел, исегезгә төшерәм, быел шәһәрдә 71 ишек алдын яңартачаклар. Бүген Үзәк район башлыгы Эдуард Фаттахов 39:03 йортындагы эшләрне карады. Аның белән бергә үзгәрешләрне безнең төшерү төркеме дә бәяләде. 39:03 йорты 1988 елда төзелгән. Монда 21 подъезд урнашкан. Ишек алдында балалар бакчасы бар. Шуңа күрә бирдә ишек алдын яңартуга өлкәннәр дә, балалар да шат булачак. Әмма 39:03 йортында яшәүчеләрнең кайбер теләкләре дә бар. Программа сама очень хорошая, нам нравится, но детские площадки, к сожалению, не яркие, серые, они не вызывают радости ни у взрослых, ни у детей. Шулай ук йортта яшәүчеләр машина кую урыннарын арттыру өчен юлны киңәйтүне көтәләр. Моның өчен агачларны кисәргә кирәк. Әмма йортта яшәүчеләр әйтүенчә, алар яшеллекне саклап калырга телиләр. Әмма яңа проблема барлыкка килгән. Алар астында электр кабельләре булуы билгеле була. Мы теперь ждем, когда приедет компания полная, кто отвечает за вот эти кабеля, и покажут нам, где они находятся, потому что рисковать жильцами нашего дома мы не можем. Соңыннан төзүчеләр 8,5 метр киңлектәге юлны киңәйтә алачак. На данный момент ведем монтаж. В целом у нас по 39-му комплексу у нас должны проложить 9000 бордюров.
более 17 тысяч поребриков и новое строительство тротуаров более 22 тысяч квадратов. 2024 жылда Үзәк район территориясында безнең Ишегалды республика программасы 13, 16, 39 һәм 59 микрорайоннарда гамәлгә ашырыла. Барлыгы 32 Ишегалды территориясе төзекләндереләчәк. Программа «Наш двор» – это программа народная. Мы с населением согласовываем, какой должен быть двор, как должно быть во дворе, потому что жить им здесь в первую очередь. И вот если какие-то моменты происходят у нас во время уже строительных работ, все пожелания жителей мы стараемся учесть. Әмма Үзәк район башлыгы сүзләренчә 39.02 йорты безнең Ишегалды программасына кертелмәгән. Аны исемлеккә керткән вакытта йорт яхшы хәлдә булган. Хәзер вазгыять үзгәргән һәм аны программага 2025 елга кертү планлаштырыла. 39.03 йортындагы эшләргә килгәндә алар график буенча бара. Лилия Гатина, Сергей Бильданов, Яңалыклар. Сугыш ветераннары өчен госпиталь поликлиникасында капиталь ремонт тәмамланып килә. Ул кыш көне үк башланды һәм Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау учреждениеләренең беренчел звеносын модернизацияләү программасы буенча гамәлгә ашырылды. Медицина учреждениесендә нинди үзгәрешләр булганын хезмәттәшебез белеп кайтты. Раньше здесь был прием врача, то есть производился прием кардиолога. Бердә табиб-хирург һәм шәфкать туташлар операциядан соң пациентларга перевязкалар ясый, планлы хирургик операциялар үткәрә. Элек медикларга башка кабинетка йөрергә туры килгән. Все как бы затягивалось. И тут прием замедлялся, и там пациентов перевязочных нас ждали, вот, и кого-то это недовольство вызывало. Вот, и было принято решение, что надо сделать 2 сообщающих кабинета у хирурга, вот, гнойный чисто, чтобы можно было спокойно переходить. Мондай үзгәртеп планлаштыру нәтиҗәсендә табиблар пациентларга тизрәк ярдәм күрсәтә ала. Табиб-онколог кабинетында шулай ук аерым бүлмә барлыкка килгән. После капремонта у нас есть возможность проводить цитологии в смежном кабинете, не выходя из кабинета в другой кабинет. Во-первых, удобно. Во-вторых, все манипуляции можно сделать тут. Электрик тикшеренүгә пациентларны онкология диспансерына җибәргә туры килгән. Сугыш ветераннары өчен госпиталь поликлиникасында ремонт эшләренең төп күләме тәмамланган. Медицина учреждениесендә профилактика бүлеге үзгәртелгән. Анда халыкка гомуми диспансерлаштыру уздырыла. Проект буенча дәвалау учреждениесе тулай торак булып тора. Там были небольшие комнатки с небольшими санитарно-гигиеническими комнатами при каждом практически кабинете. То есть вот это были, я так называю их, помещения-паразиты. Потому что они существуют, они обогреваются, но они не несли функциональной какой-то нагрузки. Это просто были хранилища каких-то документов, хозяйств, например. Вот это все, в соответствии с допустимыми возможностями, было снесено. Моннан тыш табиблар кабинетлары саны арткан, дәрәзәләр алыштырылган, эчке магистраль җылылык челтәрләрен яңарту буенча зур эш башкарылган. Ремонт эшләренә барлыгы 50 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Лилия Гатина, Лейсән Габдрашитова, Артем Колесов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 54 62 31.